Сәлем, достым. Мен сені көрерге бик шатмын. Қар! Ой, тоқтағыз, мен нишләптер сөйләшү урынына қарқылтай башладым. Қорықма, достым. Мен шулай бүгінгі қонағыбыз Қорғаны сәлемлейм. Біз Қорғасының ясап қына қалмайшақпыз, аның бик көп қызықлы сірлерін білешекпіз. Бүгін бізге шәмәхә, сары, зәңгәр, ақ һәм біраз ғана қара пластилин керек болашақ. Шулай ук тылсымлы үчле агач таяқчык белән пластик стек әзерләп куй. Қорғаның туганнары бик күп икән. Қора Қорғада, Шәүкә дә, Козгын да Қорға сыманнар гаиләсенә керәләр икән. Син бу кышларның һәр кайсында күргәнсеңдер, шулай бит? Чөнки алар безнең янда гына яшиләр. Тиздән син бик матур Қорғасын күрә алачаксың. Әйдәгез, хәзер шәмәхә пластилинны кисәкләргә бүлик. Безгә 2 зур булмаган, 1 зуррак шарчык һәм 2 зур кисәк кирәк булачак. Шундый ук кисәкнең берсеннән башта шарчык тәгәрәтәбез һәм тамчыга әйләндерәбез. Аннары аны яссырак итәбез дә учлы башын бүгеп куябыз. Бу Қорғабызның гәүдәсе булыр. Аны кәгазь битенә ябыштырып куйдык, кырыйларын тигезләдек, шомартып чыктык. Афәрин. Хәзер башын ясыйк. Аның өчен безгә зур шәмәхә шарчык кирәк булыр. Башта аны кулларың белән әйбәтләп тигезлә, аннары ясый. Қорғалар иң акыллы кошларның берсе булып санала икән. Алар 5 яшьлек бала шишала торган мәсьәләләрне дә шишәргә сәләтле. Кешеләр белән яшәсәләр, хәтта сөйләшергә дә өйрәнә алалар. Әйе, бу кош чыннан да бик үзенчәлекле икән. Менә инде безнең башыбыз да әзер. Шәп, сын ясавыбызны да, Қорғаның серләрен ачыклавыбызны да дәвам итик. Хәзер уртача зурлыктагы детальне 3-кә бүл. Менә шулай, аннары кулларыбызда тәгәрәтеп, һәр кисәктән кишерләр ясыйбыз. Аны бераз гына бүгеп, гәүдәнең арткы өлешенә ябыштырабыз. Нәтиҗәдә койрык каурые килеп чыкты. Бик матур. Койрык каурыйларын ясауны дәвам итәбез. Ә мин ул вакытта сезгә Қорғаның хәзинә эзләүләре турында сөйлим. Қорға берәр әйберне яшергән вакыттан һәр чак һичшиксез башка Қорғаларда күзәтеп торалар. Бу акыллы кош моны сизгәч, ул әйберләрен җиргә күмгән булып кылана да, ә чынлыкта аны каурыйлар арасына яшерә. Шуннан соң тиз генә очып китеп, башка урын таба. Күзәтүчеләр аның хәйләсен бик тиз ачыклыйлар да, тизрәк чын хәзинә яшерелгән урынга ашыгалар. Бу чыннан да хәзинә эзләүчеләргә охшаган, шулай бит, достым? Ә без койрыгыбызны ясап бетердек. Тагын шәмәхә пластилин кисәген алабыз, 3 кисәккә бүләбез дә, һәр берсеннән каурый ясыйбыз. Башта шарчык тәгәрәт, аннары бу детальне сузып, бер башын киңәйт. Бу каурыйларны без башына беркетәбез. Бер каурый икенчесеннән кечкенәрәк булырга һәм койрыктан аермалы буларак, алар арасында бераз гына ара калырга тиеш. Менә шулай, икенчесен дә әзерлибез. Дусларым, детальләрне бөгеп куярга да онытма. Ярыймы? Менә шулай булды. Ә хәзер, достым, без зәңгәр пластилиннан Қорғаның канатын ясарбыз. Пластилиннан кисәк бүлеп ал да, аны читкә куеп тор. Калган өлештән шарчык тәгәрәт, аннары бармакларың белән аны яссы тамчыга әйләндер. Бу тамчының очлы башын бөгеп куй. Әйдә тизрәк канатны Қорғаның гәүдәсенә ябыштырыйк. Менә шулай, бик матур килеп чыга. Әйеме, дусларым? Тигезлибез. Бик матур. Калган зәңгәр пластилин сынның башын бизәр. Ул пластилиннан шарчык тәгәрәт тә, бармакларың белән кысып тигез, яссы түгәрәк яса. Минем арттан кабатла. Детальне күз буласы урынга ябыштырабыз. Анда менә шушылай итеп бармагың белән кичкенә генә чокыр яса. Афәрин, достым. Ә хәзер инде канатны бизәргә кирәк. Шәмәхә пластилиннан шарчык тәгәрәт, аннары бармакларың белән аннан канат яса. Ул яссы тамчыга охшаган булырга тиеш. Өчен бераз гына күтәртеп куябыз. Килеп чыккан детальне беренче канат өстенә ябыштырабыз. Күргәнеңчә, ул бәләкәйрәк булырга тиеш. Шәп булды. Әйдә тизрәк ясап карыйк, достым. Ак пластилиннан шарчык тәгәрәтәбез, бармакларың белән кысабыз, кырыйларын тигезләп, менә шушында ябыштырабыз. Булды. Әйдә Қорғаның тәпиләрен ачык төс белән ясыйк. Бераз гына сары пластилин бүлеп алды, 8 шарчык тәгәрәт.
Әйдәгез әле, бергәләп саныйбыз. Сез әзерме? 1, 2, 3 4 5 6 7 һәм 8. 6 шаршыкны кечкенә генә кишерләргә әйләндерәбез. Һәм өчәр итеп, очлы башлары белән тоташтырабыз. Бу тәпиләре белән карга агач кайрысы астыннан төрле бөҗәк, кортларны ала белә. Ул моның өчен кечкенә ботак тотып, яраткан ризыгын актарып чыгара икән. Калган 2 шаршыкны буйчыкка әйләндерәбез. Агач таякчык белән гәүдәдә тишекләр ясыйбыз. Һәм бу буйчыкларны урнаштырабыз. Һәм аларның башларына тәпиләрне беркетәбез. Менә шулай, дусларым. Сез өлгерәсезме? Менә безнең тәпиләребез ничек матур килеп чыкты. Соңгы шәмәхә шарчык бу кош койрыгының 4нче каурыена әвереләчәк. Менә шулай. Бик шәп, бик матур килеп чыкты. Карга бик кызык сунучан кош. Шуңа күрә аның бурны, томшыгы озын булырга тиеш. Моның өчен сары пластилиннан озын, очлы башлы кишер ясыйбыз. Бармакларыбыз белән аны ясый итәбез. Шуннан соң киң башы белән сынның башына ябыштырабыз. Озын, ерткыч кошларныкына охшасын өчен бераз гына бөгим әле. Икенче пластилин кисәге томшыкның аскы өлешенә әйләнәчәк. Менә безнең томшыгыбыз әзер. Аннары очлы таякчык белән борын тишеген ясыйм. Алга таба кара пластилиннан кечкенә генә шарчык тәгәрәтәм дә читкә куеп торам. Икенче кара пластилин кисәгеннән буйчык ясап, күз өстенә ябыштырам. Бу каргабызның кашы булыр. Өчле агач таякчык белән тишек ясап, күз карасында ябыштырам. Сәлам карга. Кар. Хәзер пластик стек белән сынның томшыгыннан кала һәрбер детальне сызыклар ясап чык. Афәрин. Ниһаять без каргабызны ясап та бетердек. Бик матур килеп чыкты. Ә мин синең белән сау булашам. Хуш.